Менә Кызыл Балчык тауы, каршыда безнең үй, бүтән пычрагы, тузаны өйгә керә. Рәйхан Рәхмәтуллина авыл читендә яши. КАМАЗ машиналары белән балчык ташыганнарын күзәтеп тордым ди. 3 көн элек йортыннан 50 метр ераклыкта гына шул балчыктан тау ияләр. Бу төзелеш материалларының вакытлыча саклау урыны булачак дип аңлата авыл башлыгы. Безнең урамаша 7 майда ташый башладылар Кызыл Балчык белән таш. 3-4 километрда монда объездной юл төзиләр. Шул юлның барлык балчыгын, ташын безнең авыл аша ташыйлар, инде юлга да салалар. Төзүчеләр төнлә дә эшлиләр ди авыл халкы. КАМАЗ тавышыннан өлкәннәр йоклый алмый интегә икән. Айдан артык хәзер 2нче айга китте, яңгыр тамчы да юк. Менә шундый тузан туздырып, 2 якка колонна машина, менә күз алдына китерегез. Аның тавышы, аның чыккан газлар, җимеш агачлары, куаклар, тузан ишендә. Бу Кызыл Балчыкны авыл урамнары һәм елга буена да ташыганнар. Һава юк монда, суларга һава юк. Әнә ике су буе арасында ям-яшел ширә маллар бәйлиләр. Онда хәзер Кызыл Балчык тутырдылар. Адымнамда 2 метрга күтәрделәр. Бик балачага җыгылып төшәргә может, бик мөһим күрәсен ди ташлар. Тузан һәм тавыш вакытлы чагына дип аңлаттылар башкарма комитетта. Сарман юлын ясаганда чыккан балчыкны әрәм итмичә, башка төзелеш эшләрендә кулланырга уйлаганнар. Проект нигезендә шушы юлның планировкасы вакытында артык калган грунт. Аларны инде без үзебезнең максатларда файдаланыр өчен шушылай итеп җыеп калдырабыз. Киләчәктә шушы авылларда юллар төзегәндә кирәк булачак материал. Балчыкны вакытлыча саклау урынын да авыл эчендә генә булдырганнар. Ераккара урнаштырырга авылның чите бу, чөнки авыл границасы эчендә куйдык без аны. Анда 100 метр тегеләйгә китсәң, анысы безнең җир түгел уже. Мин башка кеше җиренә куя алмыйм. Төзелеш материалларын саклар өчен махсус участок булдырмыйча авыл читенә кую ни дәрәҗәдә законлы? Халык хәзер Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсенә, аннан прокуратурага мөрәҗәгать итәргә уйлый. Роспотребнадзор оешмасы белән без инде элемтәгә чыктык. Әгәр авыл халкыннан шикаят була икән, алар урынга барып, бу хәлне контрольгә алырга әзер. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.